إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الله سبحانه وتعالى مقتبز زورليبز bizga tawfiq hidayat bergani uchun shu iymon nuri bilan bizni bo'laklagani uchun ham alhamdulillah shu juma namozining qadrini bilib shunda kelirga tawfiq hidoyatini bergani uchun Alloh subhanahu va taolaga bek ko'p shukr sanalar aytamiz. Ham endi Alloh taola shu ibodatimizni qabullardan qilib, qiyomat kunida ajrlarini ko'rib, Allohning rahmatine erishib, jannatlarına kirga nasib eylesin edi. Ham endi bugungi kunda o'ngish turunda, o'ngishga erishuvchi kishilar turunda bek ko'p сөйләнелә. Успешный человек, успешный мусульманин диләр. Шушы темага багышлап бик күп китаплар языла, тренинглар үтә. Бик күп хәтта бу мусульманнарга да тәэсир итмичә калмады. Мусульманнар да моның белән инде тәэсирләнде. Хәтта инде диндә нык булучылар да бик каты хәзер саморазвитие дип, төрле психологлар анда төрле ничегенә бу дөньяда уңышка ирешергә шундый китапларны бик каты реклама ясыйлар, статусларга куялар. Әмма кызганычка каршы Коръән укыгыз, Коръәндә барысы да бар, ничек гаиләне курырга, ничек анда шулай дөньяда да сәүдәне алып барырга, моңа инде бик әһәмият бирелми. Кызганыч менә бу дөнья белән агулану, дөньяга күп вакыт сарыф итү, дөнья турында гына сөйләшү, дөнья турында гына уйлау, ул инде хәтта иман әһелләренә дә бик каты тәэсир итте. Хәзер бүгенге көндә дә мусульманнар да бик каты сөйләшә, шушы кто он успешный мусульманин дип, ничек инде менә дөньяда да зур уңышларга ирешергә. Әйе, алхамдулилlah, дөньяң яхшы барса бик хәерле. Әмма күп вакытта безнең күбрәк бирелә вакытыбыз, тормышыбыз шушы дөньяга гына, шушы дөнья дип алдаланып, шушы дөньяда гына уңышка ирешергә кирәк дип, без эш вакыты да намаз вакыты булса, намазны да кырыга куябыз. Шушы җомга көне эш вакытына берәннәнди совещание туры килсә, җоманы күчерәбез, әмма совещаниеларны күчермибез. Күбрәк шушы Аллаһы Тааланы кырыга куеп, менә шушы вакытлыча дөнья белән алдаланабыз. Әмма Аллаһ каршында менә шушы уңышка ирешү, уңышлы кеше кем соң ул? Чөнки без мусульманнар иң беренче карарга тиеш без менә кеше сөйләгәнгә, күпчелек ияргәнгә, күпчелек язганга түгел. Әмма Аллаһы Таала ничек хәбәр бирә Коръәндә? Без мусульманнар иң беренче шуңа игътибар итәргә тиешлебез. Әмма Коръәнгә ачып карасак, күп аятларда Аллаһы Таала шушы уңыш турында сөйли. Бик биек уңыш ди, булар ди уңышка ирешүчеләр ди, булар ди хакыйкатьтә ди зур сөенечкә ирешүчеләр ди, шушы уңыш турында да Аллаһы Таала сөйли. Әмма ул без уйлаган гына уңышма. Без бит инде уңышны 4 нәрсәгә генә бәйлибез. Безнең шикләнгән ул. Шулай бит. Беренчесе ул яхшы машина, икенчесе күп хезмәт хакы алу, акчалы бай булу, өченчесе ул да булса ниндидер зур дәрәҗәгә дан шөһрәт танылу, һәм дүртенчесе инде зур яхшы йортта яшәү. Менә безнең өчен уңыш шул. Әмма Аллаһы Таала уңышны без уйлаганча әйтәме? Һәм менә Коръәндәге шушы аятларга күз салсак, хакыйкатьтә мусульман кешесе нинди уңышка ирешергә тырышырга тиеш, нинди сәбәп кылырга тиеш, Аллаһы Таала
Менә күп кенә аятларында хәбәр бирә, без шуның турында менә хәзер укып карап китербез. Иң беренчесе Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә Имран сүрәсенең 185-нче аятында: "Куллу нафсин заиқатул маут", һәрбер адәм баласы ди үлем ачысын татыячак ди. Һәрбер адәм баласына үлем килер ди. Карагыз, Аллаһ Тааля үлем белән башлый, ни өчен? Шушы вакытлыча дөнья белән алдаланмасын өчен. Чөнки белегез ди, үлем киләчәк ди. Бу дөнья белән алдаланмагыз ди. Һәм әле шуны да әйтә: "Куллу нафсин заиқатул маут ва иннама туаффуна уҗурахум яумал қиямah", ди. Һәм ди бу дөньяда эшләгән, шулай искә төшерә башта үлем диде, үлем турында уйланырга кушты. Һәм әйтә: "Бу дөньяда эшләгән гамәлләрегез өчен ди әҗерләрен алачаксыз ди кыямәт көнендә". Димәк, уйландыра гамәлләр турында. Нәрсә эшлибез бу дөньяда? Һәм фәмән зухзиха анин нари, һәм кем җәһәннәмнән котылачак икән, җәһәннәмнән имин булса Аллаһ Тааляның газабыннан, һәм удхилал җанна, җәннәткә кертелсә ди, нәрсә ди? Фақат фаз ди. Менә бу кеше ди уңышка ирешүче булачак ди. Ва аммал хаятуд дөнья илля матагул гурур ди. Менә безнең инде нәрсә ди? Безнең максатыбызны әйтте. Әмма бу дөнья ди бер мактанушы гына ди. Бер вакытлыча горурлану чоры гына ди. Карагыз. Менә башта үлем турында уйларга кушты. Аннан соң гамәлләрегез турында уйлагыз диде. Һәм нәрсә диде? Хакыйкый уңышны әйтте. Әгәр дә кеше ди җәннәткә керсә ди, менә ул булачак ди, уңыш ди. Һәм нәрсә ди? Бу дөнья ди, менә без уйлаган уңыш, ул вакытлыча алдалану гына ди. Без вакытлыча гына алдаланып алабыз. Кемдер 30 ел, кемдер 40 ел, кемдер 50 ел, кемдер 60 ел, кемгә Аллаһ Тааля гомер бирде икән, инде 80-90 ел, әмма бу барыбер вакытлыча ди. Чөнки һәрберегезгә үлем киләчәк ди. Һәм шушы вакытлыча дөнья ди, ул ди әле хакыйкый уңыш түгел ди. Чөнки хакыйкый уңыш ди нәрсә ди? Менә бу Аллаһның газабыннан имин булып җәннәткә керү ди. Һәм шуңа да инде мусульман кешесе нишләргә тиеш? Менә шушы уңышны өйрәнергә. Ничек шушы уңышка ирешергә? Нинди юллар илтә шушы уңышка? Әйе, моны өстән генә беләбез. Намаз укырга кирәк, ураза тотарга кирәк. Әмма өстән генә беләбез. Бит аятлар бар. Фавайлул лил мусаллин ди. Нинди кайгы, хәсрәт, үкенеч ди намаз укучыларга. Әле намаз укыдым да, ураза тоттым да, әле җәннәтле булдым, уңышка ирештем дигән сүз түгел. Әле намаз укып, садака биреп, хаҗ кылып кына уңышка ирешеп булмый. Моңа әле бик күп сәбәпләр, бик күп киртәләр бар. Шушы киртәләрне узырга кирәк. Без менә шушы сәбәпләрне ничек Аллаһ Тааляның ризалыгына ирешеп була? Ничек хакыйкый уңышка ирешергә? Без шуны өйрәнәбезме? Укыйбызмы? Тыңлыйбызмы? Әйе, кызганыч, без дөньяны бик каты өйрәнәбез. Чересчур артыгыннан кирәген. Әмма менә шушы хакыйкый уңыш турында бик әз беләбез һәм бик әз омтылабыз аны өйрәнергә. Әмма Аллаһ Субханаһу ва Тааля төп 4 сәбәбен әйтте. Ничек әйтеп шушы уңышка ирешергә? Нур сүрәсендә 52-нче аятта Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقِيهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ ди. Беренчесе ди, кем Аллаһка итаат итте ди, кем Аллаһка буйсынды ди, кем Аллаһка табынды ди, һәм Аллаһ белән бер рәттән шулай ук
Расул, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә итаат итте икән ди, аны әмерләрен үтәде икән ди. Ул кушканнарны, ул өндәгәннәргә, ул чакырганнарга иярде икән ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кушканча Аллаһка итаат итте икән ди. Аллаһы Тәгалә гыйбадәт кылып күрсәткәнчә гыйбадәт кылды икән ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрсәткәнчә гаилә кырды икән ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрсәткәнчә сәүдә кылды икән ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрсәткәнчә балалар тәрбияләде икән ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм күрсәткәнчә ураза тотты икән ди. Һәм шул ук вакытта ваяхшаллаһ һәм хушуклык күрсәтте икән ди шушы гыйбадәттә, шушы сөннәткә иярүдә. Һәм нәрсә ди? Ваяттaqи һәм тақвалы булды икән ди. Тақвалык нәрсә ул? Аллаһы Тәгалә кушкан әмерләрне үтәү һәм тыйганнарыннан тыелу. Без кайбер вакытта Аллаһ кушканын үтибез. Намазын укыйбыз, ураза тотабыз, хаҗ кылабыз. Әмма тыелуга килгәндә бик тыелып бетмибез. Каршыбызга сорау туды икән, акча бетеп китте ди. Рибага да кирип китергә мөмкин без. Бүгенге чорда шунсыз яшәп булмый бит. Тормыш алып барасы бар. Шушы вакытлыча горурлык дөньясы белән алдаланып, без инде процентка рибага да керәбез. Кеше нәрсә әйтер инде, дингә дәгъват булсын дип, хәмерле мәҗлесләрдә дә катнашабыз. Намаз укыйбыз үзебез. Ураза тотабыз. Әмма тыелу юк. Бүгенге дөньяда ришвәтсез яшәп бирми дип инде берәр эш эшли алмыйбыз икән, эшебез үтми икән, ришвәтен дә бирәбез. Әмма уңышка ирешер өчен менә шушы 4 әйбер. Шуның берсе менә шушы нәрсә тақвалык. Итаат итәргә мөмкин без, Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп. Әмма итаат кенә җитми, Аллаһ Тәгалә тыйган Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кисәткән гөнаһлардан да тыелу шарт. Бүгенге көндә күп мөселманнар шуның белән агуланды. Үти, намазын да укый. Әмма тыелу юк. Зур гөнаһлардан. Кеше намусын да пычратабыз. Zulmлыкта кылабыз. Һәм менә шушы 4 Аллаһка итаат, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең юлыннан бару, хушуклык гыйбадәттә һәм тақвалык ди, фәулайка хумул фаизун. Менә булар ди, уңышка ирешүчеләр ди. Менә булар инде ди, успешные люди, преуспевшие. Менә кая уңыш. Һәм нәрсә ди? Икенче аят әле тагын ныгыта моны. Буруч сүрәсенең 11-нче аятында иннәлләзина аману ва амилус салихати лахум джаннатун таҗри мин тахтиха ал-анһар залика фаузул кабир ди. Нәрсә ди? Кемнәр кем иман китерсәләр ди. Һәм шушы иманнарын раслап, далилләп, игелекле, изге, хәерле, яхшы гамәлләр кылсалар ди. Шушы иманыбыз таләп иткәнчә. Аларга ди асларында елгалар ага торган бакчалар, елгалар булыр ди. Һәм шулай ук менә Хадид сүрәсенең 12-нче аятында елгалар булыр ди, һәм менә булар ди зур уңышка ирешүчеләр ди. Менә Аллаһ Тәгалә инде ничәнче тапкыр шушы хакыйкый уңышны безгә дәлилле. Һәм шулай ук менә Хадид сүрәсенең 12-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Яума тарал муъминина вал муъминати яс'a нурухум байна айдихим ва биайманихим" ди. Кыямат көнендә ди мөмин ирләр ди яки мөмин хатыннар ди
Аларды шундый нурлы булырды, уң якларыннан да, алгы якларыннан да нур балкып торырды. Һәм нәрсәде? Фәрештәләр әйтерде: "Бушракум al-yawma jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha." Һәм фәрештәләр әйтерде: "Бүген сезгә сөенечле көн ди, шатлыклы көн ди. Сезгә ди асларыннан елгалар агып тора торган ди, бакчалар ди, җәннәтләр ди, һәм сез анда мәңге калырсыз ди." Һәм әйтерләр ди нәрсәде? "Залика хуа al-fawzul azim." Һәм менә бу инде бик уңыш ди. Һәм менә инде үзебезгә сорау бирик. Күпме дәрәҗәдә без өйрәнәбез шушы уңыш юлларын? Белгәнемчә дә әле без үтибезме? Тыелабызмы? Үлем бит кисәк кенә киләчәк. Bir сәгатькә дә кичектерелмәячәк. Bir сәгатькә дә алга да килмәячәк. Кисәк кенә. Менә әле кичә генә хәбәр килде, шулай бер кардәшебез бергә гомрә хаҗларда булган бар, яшь иде әле, 40 яшь кенә. Инсульт булган да үлеп китте. Кичә генә булды. Әле йөридек. Күрешәй, аралашайык, теге бик тормышка зур максатлар белән жизнь радостный ди, шәкертләр тәрбияли, укыта иде, гыйлем бирә иде. Әмма кисәк кенә менә инсульт булды, үлеп китте. Бөтен нәрсә, бөтен уңыш менә монда калды. Нәрсәгә без омтылдык, нәрсәгә без тырыштык. Әмма китте. Һәм китәчәк безнең белән нәрсәләргә дә, менә шушында Аллаһы Тәгалә әйткән, biz җиңел караган гына гамәлләр. Без зур шушы дөньяда вакытлыча, шунсы гаҗәеп, вакытлыча дөньяга мәңгелек яшәрбез кебек тырышабыз. Ә мәңгелек тормышка вакытлыча яшәгән кебек кенә бик әз генә тырышабыз. Намаз укысак та хушуклык юк, садака бирсәк тә ихласлык юк анда, кеше арасында гына мактану телибез. Ниндидер изгелек кылсак та ярар инде, бүтәннәрдән калышмыйм. Бер нәрсә әйтерләр дип салкын белән генә нитәбез. Ничә ел үтә намазга басканга, һаман әле Кур'ан укырга өйрәнмибез. Ничә ел үтә, һаман шәһадәт кәлимәсен мәгънәсен белмибез, укыган сүрәләрнең тәфсирен белмибез. Әмма дөнья эшендә, машалла, китаплар укып чыгабыз, бөтен лекцияларны тыңлыйбыз, анда үз өлкәбездә ничек ас булырга. Шушы вакытлыча мәңгелек килгән кебек кыланабыз, ә мәңгелек тормышка вакытлыча гына барабыз шикелле, бик салкын карыйбыз. Һәм менә бу якыннарыбыз арасында шундый яшьләр китү, кисәк кенә үлемнәр безне инде кисәтә. Аллаһы Тәгалә гыйбрәт алырга чакыра, әзерләнегез ди, сезгә дә вакыт җитәчәк ди. Бәлки инде бүтән монда утыручылар бүтән инде монда килә алмаста, белмибез бит кайчан. Әмма без әзерме менә Аллаһ каршына барырга? Нәрсә хәстәрләдек? Уңышка ирешергә. Яки инде безнең уңышыбыз вакытлыча монда гынамы? Әйтәм бит, менә бүгенге көндә дә күп кардәшләребезнең статусында күрәбез, җин вагаз башында әйткән инде, җин саморазвитие, психология, там ораторский искусство, там как заработать, нәрсә. Менә бер кардәштә дә күргән юк. Кур'ан куеп, менә кардәшләр, Кур'ан укыгыз, фикерләгез, монда бит барысы да бар. Ничек дөньяда да уңышка ирешергә, ничек сәүдәдә кылырга. Кардәшләрем, Пәйгамбәр хәдисен өйрәнегез, монда бөтен гаиләдә ничек торырга, ничек гаиләдә дә бәхет кылырга юк. Анда ничек как быть всеми счастливым, нендидер психолог, нендидер анда западный фәлсәфәченең китабын куялар. Кая безнең шушы мәхәббәт Коръәнгә, Пәйгамбәрнең сөннәтенә,
Нишләп әле без һаман шушы нинди дип фәлсәфәчеләр, нинди дип психологлар ва кызыгабыз, һәм алар яхшырак безгә шушы дөньяда булган ниндидер гаилә, сәүдәне яхшырак аңлатыр дип уйлыйбыз. Аллаһы Тәгалә һәрберебезне яратты. Аллаһы Тәгалә иң хәерлесе белә безнең психологияны, безнең халкыбызны. Аллаһы Тәгалә иң хәерле юлларын белә, шушы ук биргән малны ничек аны эшләп алырга. Менә валлаһи биллаһи таллаһи, әгәр дә без Аллаһның аятларын, Пәйгамбәрнең сөннәтен өйрәнәбез икән, аның кушканча гына гаилә корабыз икән, аның кушканча сәүдәләр кәсеп итәбез икән, Аллаһ та һичшиксез бәрәкәт бирәчәк һәм хәерлерәк тә байытачак. Әйе, бу инде гомумән инкар итмәй. Тәҗрибәсе гыйлеме булса, без киңәшләшә алабыз, укый алабыз. Әмма бит бу мөмкинлектә ул 90% менә шушындый дөньяви нәрсәне өйрәнәбез. Һәм әз генә сораштырабыз, кызыксынабыз шушы дини хөкемнәр белән. Сәүдәгә кергәндә дә без өйрәнәбез башта дөньяви яктан гына менә. Башта бит дин ягыннан өйрәнергә тиешбез шушы сәүдәгә кергән. Дин яныннан ярыймы менә бу кәсепне, менә бу сәүдәгә керергә. Монда харам юкмы? Монда риба юкмы? Мондый муамәлә кылу ярыймы? Монда гарар юкмы? Без иң башта дөнья ягын өйрәнәбез. Өйрәнеп бетерәбез дә, сәүдәне башлыйбыз, эш бармый башлый, аннары сорыйлар. Менә бу сәүдә шушы кәсеп ярый идеме? Анда килешүдә гарар бар. Анда килешүдә риба бар. Анда килешүдә харам бар. Аннары сорау мин белмәдем бит. Шуңа күрә галимнәр әйтте, ураза тотырга җыендың икән Рамазан аенда, ураза хөкемнәрен өйрән. Өйрәнмәсәң гөнаһлы буласың. Закат бирергә вакыт җитте икән, закат хөкемнәрен өйрән. Өйрәнмисең икән гөнаһлы буласың. Сәүдә кылырга җыендың икән, сәүдә хөкемнәрен өйрән. Өйрәнмисең икән гөнаһлы буласың. Менә нинди генә кәсеп юлын сайлыйсың икән, нәрсә генә эшләмәкче буласың икән, башта без өйрәнергә тиешбез, безне шушы мәңгелек уңышка иретә торган хөкемнәрне. Хәлал мал, харам, аннары гына өйрәнәбез дөнья хөкемнәрен. Чөнки хәлал булмый икән, нинди генә яхшы кәсеп, нинди генә яхшы сәүдә булмасын, бәрәкәт булмаячак. Я сәламәтлеген какшыячак, я балаңа урта башлаячак, я хатыныңа, я туганыңа, я башка нәрсәләргә зыян киләчәк. Әле ул дөнья бару дигән сүз күрсәтмәй уңышка иреште. Аллаһы Тәгалә шушы гөнаһлы сәүдә, гөнаһлы һөнәр була икән, икенче яктан китереп чыгарачак. Авариялар белән, авыртулар белән, башка төрле әҗәтләр белән, куркытулар белән һәм башка белән. Хәлал кәсеп, хәлал сәүдә булганда гына Аллаһы Тәгалә бәрәкәт бирәчәк безнең кәсебебезгә, безнең һөнәребезгә. Шуннан башка бүтән юл юк. Һәм Аллаһы Тәгалә һидаят тәүфыйк бирсен ия, менә шушы уңышка ирешү юлларын өйрәнергә, өйрәнеп тә амәл кылырга, ахыр чиктән инде Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешеп инде хакыйкый уңышка ирешергә. Субханакалла бихамдик ва шһаду ан ла илаха илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.